Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. Жей yol үшін кулай вакыт, yol вакытында үзеңне ничек сакларга һәм туристлык компаниялары нинди иминият төрләре тәкъдим итә. Татарстанда күпләп балкортлары һәлак булган, сәбәп нәрсәдә? Скандинавия йөрүендә техника нинди булырга тиеш? Таякларның кайсыларын сайларга? Шәһәрдәшләр өчен мастер-класс үткәрделәр. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. Башкортостанда юл һәлакәтендә зыян күргән пассажирларның берничәсен 19 июльдә хастаханәдән чыгарырга җыеналар. Алар Чаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә дәваланды. Бүгенге көндә анда 8 пациент дәвалану курсы уза. Куркыныч авария туристлар күрше республикадан шәһәребезгә кайткан чакта 14 июльдә булды. Автобус юл читенә чыгып капланып, 6 кешенең гомере өзелде. Уннан артык пассажир имгәнде. Кызганычка каршы туристлар белән бәхетсезлек очраклары килеп чыккан очраклар аз түгел. Туристик компаниялар нинди иминият тәкъдим итә, бу хакта алдагы сюжетыбыз. Һәр турист беренче чиратта иминлеге турында кайгыртырга тиеш. Әйтик, экстремаль спорт төрләренә риза булганчы сәламәтлегең ныклымы юкмы икәнлеген белү зарури. Туристлык компаниялары төрле страховкалар тәкъдим итә. Аларны һәркем үзе сайлый. Тик стандарт төр һәркем өчен мәҗбүри. В обязательное страхование входят все несчастные случаи, полученные туристами за границей. Неважно, получены они на территории отеля, во время экскурсий, на пляже, в море или при осуществлении трансфера. Также входят покрытие экстренной медицинской помощи стоматологической от 100 до $200. Турист үз гаебе белән травма алган икән, бу страховка кайтару өчен сәбәп була алмый. Бу иминлек кагыйдәләрен бозу яки исерткеч эчемлекләр аркасында имгәнү булырга мөмкин. Шуңа күрә туристларга өстәмә төр страховкаларда тәкъдим итәләр. Актив ял итәргә яратулар өчен аерым төр страховка бар. Бу су чаңгыларында йөрүчеләргә, парашюттан очучыларга һәм башкаларга кагыла. Медицина иминiyetinden тыш туристларга без багаж югалган яки сәяхәткә барудан баш тарткан очраклар өчен дә страховка тәкъдим итәбез. Актив ял оештыручылар һәр сәяхәт алдыннан инструктаж үткәрә. Бу иминлекне тәэмин итүдә мөһим. Башкортстанда булган юл һәлакәтеннән соң Чаллы клубларының берсе трансфер мәсьәләсендә кагыйдәләрне катгыйландырырга булды. Автобус йөртүче белән урынга кадәр инструкторда бару карала. Лейсан Ханова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Теманы дәвам итеп, соңгы вакытта республика шул исәптән Чаллы халкы арасында Таиланд, Шри-Ланка, Вьетнам, Һиндстан кебек экзотик илләргә сәяхәт популяр. Роспотребнадзор белгечләре сүзләренчә, экзотик илләрдә ял вакытында туристлар төрле бизгәк авырулары, малярия, А гепатиты, корсак тифы кебек авырулар эләктерергә мөмкин. Моны булдырмауның нәтиҗәле чарасы вакцинация дигән фикердә алар. Бүгенге көндә Малайзиядә денге бизгәге эпидемиясе игълан ителгән. Авыру йоктыручылар саны соңгы 5 еллык күрсәткечләрдән 2 тапкыр артык. Авыру йоктыру куркынычы бар дип саналган илләр исемлеге бар. Алардан кайтучыларны тепловизор ярдәмендә тикшерәләр. Белгечләр туристларны ял вакытында гап-гади кагыйдәләрне үтәргә өнди. Бу күп кенә зур проблемалардан качарга мөмкинлек бирәчәк. Это соблюдение правил личной гигиены, это частое мытье рук, это могут быть влажные салфетки, какие-то антисептики. Это питьевой режим обязательно, потому что через воду передаются и брюшной тиф, и гепатит А. Вода должна быть обязательно бутилированная, и если куда-то собираемся на экскурсию, желательно, конечно, воду взять с собой. Татарстанда 2000 ярымнан артык корт оясы һәлак булган. Аквакультуралар һәм омартачылык идарәсе мәгълүматлары буенча кортларның күпләп үлү очраклары күп районнарда күзәтелә. Бу хәл рапс басуларын агулау аркасында килеп чыккан. Быел әлеге культура үскән җирдә кәбестә көясе нык урчы. Шуңа күрә пестицидларны күбрәк кулланалар. Белгечләр әйтүенчә, рапс торак пунктлардан 3-7 километр читтә утыртылырга тиеш. Басуларны агулау турында халыкны 3 көн алдан кисәтеп куярга кирәк. Тукай районында хәзерге көндә 5700 ләп бал корты оясы исәпләнә. Авыл хуҗалыгы идарәсе аларга зур зыян килмәде дип хәбәр итте. Бүтән хуҗалыклар гербицидлар белән эшләгәндә, инсектицидлар белән инде алар гәҗләргә дә билгеле бирә, инде үзләренең хуҗалыклары янындагы белгән бал кортын тотучыларына алдан кисәтеп куялар. Опрыскиваниене инде кичке вакытта эшләр. Шуңа күрә безнең районда бүтән эшләрендә шул тиешлечә вакытында эшләнәләр һәм инде андый күп үлүле очраклар теркәлмәде.
Пенсияга 25% өстөмө бере турган хөнөрлөр исемлеги артты. Бу авыл хуҗалыгы өлкәсенә кагыла. Эсегезгә төшерәбез, быелның 1 январыннан авыл хуҗалыгында 30 ел эшләгән, хәзерге вакытта авылда яшәүче һәм лаеклы ялдагы кешеләргә пенсияләренең төп өлешенә өстәмә 25% түләнә башлады. Россия хөкүмәте раслаган исемлектә 500-гә якын хөнәр бар. Хәзерге көндә Тукай районында бу өстәмәне 1500 пенсионер ала. 25 июньдә исемлеккә тагын берничә вазифа кертелде. Исемлеккә үзгәрешләр кертелә. Исемлеккә лаборант, диспетчер, табиб-эпизоотолог, ветеринария даруханәсе мөдире һәм шәхси эшмәкәр, авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүче шәхси эшмәкәр кебек һөнәрләр белән тупланды. Яңадан исәпләү гариза калдырусыз башкарыла. Әгәр дә пенсия эшендә тиешле 30 ел стаж турында документлар юк икән, кеше аларны үзе пенсия фондына алып килә ала. Ел ахырына кадәр тапшырганда өстәмә акча үткән айлар өчен дә биреләчәк. Чаллыда Скандинавия йөрү буенча республика фестивале узачак, исеме дә җисеменә туры килә. Оештыручылар аны сәламәтлеккә таба җиңел адым белән дип атаганнар. Россия пенсионерлары иҗтимагый берлегенең җирле бүлеге откан Россия президенты гранты күләмле зур чара үткәрүгә мөмкинлек бирде. Ул 6 сентябрьгә планлаштырылган. Хәзер шәһәрдәшләр актив рәвештә Скандинавия йөрешенең техникасын өйрәнәләр. Осталык дәресләренең берсе Тукай яр буенда узды. Анда Лейсан Ханова булып кайтты. Фәрит Кәримуллинга 80 яшь, инде 2 ел Скандинавия йөреше белән шөгыльләнә. Таякларны Россия пенсионерлары берлегенең җирле бүлегендә биргәннәр. Бик шәп шөгыль булды бу ди шәһәрдәш. Мин бик яратам менә шулай свежий һавада, скандинав сәхәт белән йөрүгә. Здоровьега файда булыр дип уйлыйм, иншаллах. Фәрит Кәримуллин гына түгел, башка бик күпләр дә Скандинавия йөреше белән мавыга. Тик күпләр техниканы белми, таякларны дөрес тотмый. Техника – это самое главное. Это надо знать, подбирать правильно палки. Потому что если палки будут маленькие, то плечи будут болеть. Если большие, то тоже будут болеть. Вот, поэтому это надо знать. Знаете, как в любом деле. Шәһәрдәшләргә Скандинавия йөреше техникасын өйрәтү, аларны масса күләм спортка җәлеп итү максатыннан Россия пенсионерлары иҗтимагый берлегенең җирле бүлеге Чаллының парк скверларында осталык дәресләре оештыра. Аларны грант нигезендә махсус укытылган белгечләр үткәрә. Палка должна быть до уровня талии. А теперь как правильно ее подобрать? Вы сами взяли палку, поставили ее. И вот в этом месте должен быть угол 90 градусов. Таяклар дөрес сайланган һәм кеше аларны дөрес итеп куллана икән, Скандинавия йөреше белән шөгыльләнүнең сәламәтлеккә файдасы әйтеп бетергесез. Төшенкелеккә бирелергә дә вакыт калмый, төрле сырхаулардан да булыша. Как только вы взяли в руки палки, походка ваша, осанка выпрямилась сразу. Это очень интеллигентный вид спорта. Җәйге сезон зур республика фестивале белән төгәлләнәчәк. Анда теләге булган һәркем катнаша ала. Скандинавия йөреше өчен махсус трассалар булачак, хәтта биатлон да вәгъдә итәләр. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Моңга менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах «Пеплас» всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц.